Гатауллин Гадел, 6 яшь. Салават күпере балалар бакчасы, Габдулла Тукай су анасы. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем, өс-башым, куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утыра басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак, шул тарак белән утыра, тузгыган чәчен тарап. Тын да алмыйча торам, куркып кына тешне кысып, шул яр буендагы куе агачларга посып. Чәчләрен үргәч тарап, сикерде төште суга ул, чумды да китте. Тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кердем басмага. Җен оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше юклыгын белдем дә мин чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны. И чабам мин, и чабам. Ашыгам, тирлим, пешәм һәм кып-кызу утта янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Ах, хәрәвеш, су анасы да минем арттан чаба, кычкырадыр, качма, качма. Тукта, тукта, эй карак, ник аласың син аны? Ул бит минем алтын тарак. Мин качамын, ул куадыр, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыр тыныч, һич бер кеше юк ичмасам.